Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bugun 8-chi darsni boshlab jiberamiz. Ham endi yangi harfni olar oldindan harakalar turida silab olik. Agarda harfning ustida siziq kelsa, ul a yoki a deb o'qiladi edik. Ham onun ismi Fatha. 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 Agarda harf ostida siziq kelsa, ul i ovozini bildira. Hem onun ismi Kasra. Yozib qo'yik. Kasra. Harfning ustida o'tir kelsa, ul u ovozini bildira. Hem onun ismi Domma. Hem agarda endi harfning ustida tugarak kelsa, ul tinchlik belgisi. Ul ta'da tugul, tida tugul, tuda tugul. Fakat t debgina o'qilashak. Mim harfini olsak, mada tugul, mida tugul, muda tugul. Fakat m debgina o'qilashak. Bütün harflarda shulay. Hem ul harakaning ismi, hem onun ismi sukun. Harakasi bo'lmaydi. Harakasiz. Sukun. Hem hozir yangi harfga ko'chamiz. Bu yangi harfning ismi ba. U bizning nechka ovoz. Hem aytdik, alif harfi bizning shulay yozilsa, za harflari ostga keta shulay yozilsa, hem yangi harf uni shulay yozila, ta harfi simon. Hem onun bir nuqtasi bo'ladi. U ta harfiga o'xshagan yozilishi bilan ta harfining 2 nuqtasi bo'lsa, b harfining birgina nuqta osta. Shulayda keladi. Osta bir nuqta. Mana shulayda keladi. Osta bir nuqta. Men mushka bilan yozaman, menim azrak kakirrak shiga. Sizning daftarda bek tegiz kirib shigarga tegishindi u, inshaalloh. Ham endi harflarning ustiga hozir harakalar qo'yib shigam. Fatha, kasra, damma. Ham o'qiymiz. Ba, bi, bu. Ba, bi, bu. Hem hozir kitobga ko'chamiz. Mana bu kitob Abbasov kitobi. U agarda bu kitobingiz bo'lmasa, Ahmad Hadi Maqsudi kitobina da to'g'ri keladi. Ba, bi, bu. Ab, ib, yangi harf, bir nuqta osta. Ibnu, ibnu. Bi, bintu, bintu. Bir nuqta osta b harfi, ba.
Һәм яй хәрефе. Бәй. Бәйту. Бәй. Бәйнә. Бәйнә. Рай. Рай һәм яңа хәреф. Бу. Рай бу. Беренче хәрефкә карыйбыз. Бер ноктасы бар. З хәрефенең дә бер нокта, нун хәрефенең дә бер нокта. Бу хәреф аска төшеп киткән, димәк бу з. Зәй нә б. Зәйнәб. Яңа хәреф, бер нокта аста. Б хәрефенең генә бер хәреф аста була. Бәр, бәр. Яңа хәреф. Б. Бәй. Бу яй хәрефе. Нә. Бәй. Бәйрам. Бәйрам. А. Аб. Абрам. Абрам. Ми. Мин. Һәм б хәрефе килә. Хәрәкәсе белән. Минбәр. Минбәр. Менә бу сүзне укыганда каплап куябыз кәгазь белән яки инде кул белән каплап торабыз. Буталмаска. Чөнки бик озын монда килә уже сүзләр. Менә бу беренче хәреф б, би дип килә бит инде. Би. Икенче хәреф бу хәмзә. Менә бу хәреф ул. А дип килә. Би, бия дип ярамый укырга. Чөнки без әйттек, менә бу хәмзә ул кистерә торган хәмзә. Би, шуның өчен карандаш белән монда әкрен генә можете баштагы мәлдә әзрәк бүлеп куярга. Би, ройни. Би, ройни. Беренче хәреф ба. Ул килә кәсра белән. Би. Икенче хәреф ба. Ул килә фатха белән. Би ба. Би. Бәй. Яй хәрефе сукун белән. Би бәй. Дүртенче хәрефнең укыйбыз. Та хәрефе бит бу. А белән килә. Та. Би бәй. Тәй. Яй хәрефе. Би бәй тәй. Ни. Би бәй тәй ни. Менә бу сүз бик авыр булса, бу сүзне ижекләп кәгазьгә язып укырга өйрәнеп була. Кабат. Би бәй тәй ни. Мәмә мима мума. Ми. Мин. Бу яңа хәреф ба. Мин ба. Ра. Рә дип укымыйбыз бер кайчанда. Рә булмый. Ра. Мин бәра. Мин бәрай. Ни. Мин бәрай ни. Мин бәрай ни. Азакы сүздә авыр бу. Шуңа буларны каплап торабыз. Бу аска төшеп киткән, димәк, нун хәрефе түгел, бу з хәрефе. З. Зәй. Менә нун хәрефе, өченче хәреф. Зәйнә. Дүртенче хәреф б хәрефе. Ба дип килә. Зәйнәбәй. Бу бит ибет инде, шуңа бәй дип укыдык. Зәйнәбәй. Ни. Зәйнәбәйни. Зәйнәбәйни. Киләсе дәресләр безнең киләсе хәрефләр алар җиңелрәк. Монда нокталар юк. Менә бу хәрефтә дә нокта булмас. Бу хәрефтә дә нокта булмас. Шуңа күрә авырлыктан соң җиңеллек иншаллах. Шуңа өйрәнгән вакытта, язган вакытта сабырлык кирәк. Һәм инде өйгә эш. Һәр бер сүзне икешәр тапкыр язып чыгарга кирәк. Әбе дип. Ибну. Бинту.
бәйту дип. Язган вакытта без әйттек, тизрәк үзләштерелә хәрефләр. Һәм язган вакытта әйтеп язырга кирәк. Һәр хәрефне проговаривать итеп инде, урысча әйткәндә. Мәсәлән, әб дип, ибну дип, артыннан яза барабыз, укый барабыз. Менә шул вакытта бик тиз үзләштерелә инде бу хәрефләр. Бүгенгегә дәрес тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.